Авыл халкына яңа елга бүләк. Буа районының берничә авыл җирлегендә яңа спорт мәйданчыклары ачылды. Аларны профильле республика программалары буенча һәм Буа якташлык җәмгыяте ярдәме белән төзекләндергәннәр. Исәк авылында яңа мәйданчык якташлар ярдәме белән төзелгән. Авылларны төзекләндерү җирле хакимиятнең өстенлекле юнәлешләренең берсе. Якташлары һәр чак ярдәм кулын сузарга әзер. Яңа елда исәнлек, саулык. Бу сүзләр былтыр дибет дигәндә әле киткән елда бик актуаль сүзләр иде. Исәнлек, саулык. Бу сүзләргә без игътибар биргән юк иде әйткән вакытта, ну да действительно исәнлек, саулык булсын. Яңа ел тамашасы бер генә авылдашны да битараф калдырмады. Импровизацияләнгән сәхнәдә Ринат Рахматуллин, Ленар Салихов, Камила Мусина һәм башка башкаручылар чыгыш ясады. Яңа ел уеннарында һәм конкурсларда көн саен балалар да, өлкәннәр дә актив катнашты. Якташлары балалар өчен яңа ел бүләкләрен дә әзерләгән. Безнең авылның тарихы гасырларга китә. 500 елдан артык Исәкнең авыл булып яши башлаганы. Яңа спорт һәм балалар мәйданчыклары бу көннәрдә бу авылларында яшәүчеләрне үзенә җәлеп итү урынына әйләнде. Әйтик, Быерган авылында балалар өчен кышкы уеннар бәйрәме узды. Балалар кар викторинасы сорауларына җавап бирделәр. Дөрес җаваплар өчен бүләкләр алдылар. Вольнистан һәм Яңа Шәшкәп авылларында күңелле стартлар уеннар узды. Балалар һәм өлкәннәр конкурсларда, күңел ачу программаларында бик теләп катнашты. Конкида йөрибез һәм хоккей уйныйбыз кич белән инде. Укучылар инде Шәмгәнәдә һәм конкида йөрүне яратып йөриләр. Казан дәүләт энергетика университетының 6 курсында белем алам. Һәр вакытта менә авылга ялларда кайтып йөрибез. Бергәлегечә бүген авылыбызда менә шундый спорт мәйданчыгы ачылды. Монда баскетболда, волейболда, футболда уйнарга була. Авылларда яшәүчеләр үзләре белә беткәнчә, авыл территорияләрен комплекслы үстерү дәүләт программасы ярдәмендә яшәү шартлары яхшы якка үзгәргән. Узган елда гына да 74 торак пунктта шактый эш башкарылган. Фарис Мөхәммәтов, Вакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы.